Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Иҗат төркеме белән бергә сезгә күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Бала чакта ул сәхнәгә чыгып ялгыз җырлау турында хыялланган. Бу аның фикеренчә иң зур бәхет булган. Хыялын тормышка ашырганнан бирле дә күпме вакыт үтеп киткән бит. Бүген без аны салы гына репертуарлы, мактаулы исемнәргә лаек җырчы буларак беләбез. Исеме дә җисеменә туры килеп тора бит. Тормышта нинди генә авырлыклар булуга да карамастан, йөзеннән елмаеп бер вакытта да китми, күңеле һәр вакыт шат. Сүзем Татарстанның атказанган артисты, Казан шәһәре филармониясе солисты Гөлшат Имамиева турында. Гөлшат ханым бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Гөлшат ханым. Хәерле көн, Эльза, исәнмесез. Еш булмаса да әлдән әле сезнең белән без студияда очрашып торабыз. Күбрәк инде сез үзегез хезмәт иткән Казан филармониясының премьерлары, концертлары турында сүз алып барасыз. Ә бүген менә нәкъ үзегез турында сөйләшергә килдегез. Бик тиздән сезнең сольный юбилей концертыгыз көтелә. Һәм инде белүемчә, сез аны яраткан тамашачыгыз, иҗатташ дусларыгыз белән үткәргә җыенасыз икән. Әйе шул, Эльза. Шындап тұрып, 18 апрель күнне, Алла бирса, Чулпан мәдәният йортында юбилей концертны үткәргә ниятлибез. Анда инде иҗатташ дусларым, коллегалар белән бергә матур иттереп җырып чыксак, бик әйбәт булыр иде. Тамашачыларга нинди программа тәкъдим итәсез, нинди җырлар башкарасыз? Менә үзегез әйткәнегезчә бит инде үзенә күрә репертуар җыелган. Репертуар җыелган беренчедән, икенчедән бит инде нәрсә башкаралабыз, нинди сәләт бар, нинди җырлар башкаралабыз, тавышны күрсәтерлек. Әлегә әлхәмдүлиллаһ җырлап торабыз бит инде тавышта. Менә шуларны әзәзләп күрсәтәсе инде. Әйе. Шуны да әйтергә кирәк, Гөлшат ханым, сез бит халык җырларында зур осталык белән башкарасыз, композиторлар җырларында, һәм шул ук вакытта классик әсәрләрне дә зур зәвык белән шул кадәр нечкәсенә, бөтен нечкәлекләрне күрсәтеп, бөтен мөмкинлекләрегезне, тавышның булган мөмкинлекләрен күрсәтеп, тамашачыга җиткерә аласыз. Әйе, Эльза, шындап торып, концерт бит инде ул берничә лештән булачак ул. Һәм шунда әлбәттә классик әсәрләрен башкармыйча мөмкин түгел, чөнки ул минем инде гомерем иҗатым, юлым, халык җырлары булачак, эстрада җырлары булачак дип торам. Һәм әлбәттә берничә телдә дә мөмкин җырларын да әзерлибез, шулай итеп тырышабыз. Кызык булсын, әлбәттә. Тамашачы килеп матур икән дип китерлек булсын. Гөлшат ханым, менә безнең өстәлдә ипитра. Әйе. Тамашачы бәлки аптырап та киткәндер. Җырчы Гөлшат Имамиев белән ипи арасында нинди уртаклык бар дибеме? Бу бит шул хәлек зур мәгънәгә ия. Сезнең тормышка килүегез дә менә нәкъ ипи белән бәйле икән бит. Шулай бит. Тамашачыларга да сөйләп китегез әле. Дөрестән әйткәндә, мин үзем дә аптырап калдым, Эльза. Ипине күргәч мәйтәм, иртәнге эфир булганга шушылай микән инде бу. Аннары әйтә, синең белән бәйле ди, Эльза әйтә. Мәйтәм, минем белән бәйле, мин инде мәйтәм, икмәк салам, шуңа микән бәлешләр яратам бит инде. Әйе. Шуннан гына барып җитте, шынлап торып, минем бу дөньяга килгәндә, әнием мине урамда тапкан, Чистопольский белән энергетик тукталышында, Пишмакта, урамда кибетнең ипи кибете бар иде, шунда аны хәзер инде метро салганда җимерделәр. Менә шуның бусагасында әниләр инде больницага барып җитмәгәннәр, скорыйлар килеп җитмәгәннәр, җәяү чыкканнар. Бу бит инде бик күп еллар элек булган. Һәм менә шушы ипи кибете шындап тор, мин һаман узган саен шул ипи кибетенә сәлам биреп китәм. Үземчә, әйтәм, мин бүген таң шушыннан уздым дип инде. Һәм менә иртәнге 4нче яртыда әни мине дөньяга тудырган. Әти инде кендегә бием булган, үзенең яңа костюмнарына мине тиреп салган. Һәм әнинең менә уйлары, кыз бала булган икән, үлмәсә генә ярар дип теләгәннәр инде шуны. Тумасын дип инде, чөнки бу апрель айы булса да барыбыз җылы булган икән. Менә бер атна буе җылы торган мин тугач. Бер атна буе без хәтта апайлар әйтә, әнинең сеңлеләре Балтицага җиргәндә без барганда бер кимана белән бардык ди, бер футболкалар белән җирдек шул вакытта ди. Инде шундый җылы шар туры килгән. Мәйтәм, Ходай Тәгалә мәйтәм җылы шыр биргәндер инде, әнигә дә шулай иттереп туңмаска итмәскә. Һәм әни менә шулай иттереп скорый килгәнен көтеп җаткан, кендеген тоткан бит инде, кендекне бит инде кисергә кирәк. Шул хуттан сатучы апай смена бит инде, ипи кибете ул бит инде үзегез беләсез, 24 сәгать буе теге сәгать иртәнге ничәдә ипи китерәләр, ул инде кайнатып
пышакларны кайнатып чыккан, әзерләп куйган инде хәй килеп җитмәсәләр кисәбез дип шул хуттан скорый килгән. Һәм инде скорыйның бердән бер эше булган, кендекне кисеп, әнине больницага алып китергә. Менә шундый кызык булган чыннан да ашыгыч ярдәмне дә көтеп тормыйчан турга ашыккансыз. Ә тормышта ничек менә шулай ук җитезмесез? Менә шундый ук инде һаман ашыгам. Ничек шулай дәвам итәсез диме? Ашыгып туганмын, ашыгып һәрбер нәрсәгә үзем шаккатам инде шул иртәнге ни булганга, иртәнге кыш инде җырчыларга мәм иртә белән җырламыйлар, мин иртә белән торам инде. Рәхәтләнеп җырлыйм инде. Менә үземне менә шундый. Шулай туры килгәндер. Тавышыгызны кем ачты беренче? Кем шушы сәләтегез бар икәнен күреп алды? Тавышны инде ул садикта җырлаганда да менә теге тавышны сизгән дә инде воспитательница музыка җитәкчесе инде ул инде кызыгызны биреп карагыз әле җырга дигән. Кем җыртсын инде ул вакытта? Үзегез совет заманалары әтин әниләр эшли, ул вакытта җырга укытырга булмагандыр инде. Шулай иттереп минем җаныма тавышсыз кызны бастырып, шулай иттереп мине җырлата торган булганнар. Аннары инде шул мәктәптә җырлаганда Роза апай Мифтахов бар, ул инде татар телендә укытучысы, татар җырларын өйрәтеп, татар музейларын создавать итеп Габдулла Тукай исемендәге музей ачты безнең 49-нчы мәктәптә Казан шәһәрен. Һәм шунда менә ул өйрәтеп, теге үзе белән җитәкләп җырды. Тегендә чыгыш ясарга, монда чыгыш ясарга, шулай иттереп без шулай иттереп яшәдек инде, күңелле яшәдек. Мәскәүләргә хәтле барып җиттек. Һәм иң беренче шунда җырлый башлагач та әнинең үзе җырлыйдыр, үзешчән сәнгатьтә, әни эштә җырлагач инде туктале бу баланы мин җырлар өйрәтеп, бер-ике җыр өйрәтеп, әле дә хәтерлим, әни мине шунда сәхнәгә чыгарганны, баянчы Талгат Валиев һәм шунда Саубулашы Илгиз Закировның Саубулашысын. Юллар көтә мине дип теге ничек тавыш белән алганмындыр инде күрәсен чинап чыкканмындыр, ну бала чага бит инде. Әмма ләкин анда барып җырларга яратадыр, чөнки ул вакытта әниләрнең эшләрендә тәмле күчтәнәчләр бирәләр, матур бүләкләр бирәләр, француз духилары, теге йомшак уенчыклар. Кичкенәдән гонорар булган. Шундый гонорар булган инде. Менә шулай әнигә рәхмәт, әнине апайсы, сеңлесе җырлыйлар. Аларны илземә шулай итеп без синне утырган кебек, бер нәрсә кирәк. Мен утыралар бер заманны шигырь чыгарып, такмак чыгарып җырлап китергә дә мөмкиннәр. Менә шундый сәләтле гаиләдә шуларны тыңлап үскән инде без. Рәхмәт аларга, бик зур. Ә менә зур сәхнәгә кем чыгарды сезне? Менә шул зур сәхнәгә дигәндә, шулай мәктәптә җырлый, 9-нчы класстан соң барып караган музыка училищесына. Ул вакытта 9-нчы класстан соң алмыйлар укырга. Укырга җырларга кертмиләр, әле иртә дип вокалистларны җыймыйлар. Шуннан мин тагын киттем 10-нчы класска укырга, 11-не бетергәч, кирдем музыка училищесына. Әмма дә ләкин мин пединститутка кермәкче, филология факультетына. Анда монда тизрәк алдылар да монда конкурс. Монда алгач интегендә барып җырмадым, музыка училищесында калдым. Музыка училищесында академический вокалда укып, Татьяна Михайловна Яковлева классында һәм училищене бетергәч консерваториядә укыдым. Консерваторияны бетердем Зилә апай Даян Сумгатуллинда классында. Менә шулай сәхнәгә шулай иттереп үз-үзеннән ничектер җырлагач инде менә алып барган инде мине шулай. Алып барган. Ниндидер бер шундый күренми торган шундый бер кул кебек име? Да, дөрестән шулай. Үзем теге укырга яраткач, мин аны уйламаган идем инде училищега дип инде. Ну, җырга кергәч әле шунысы кызыклы. Кайттым авылга, без теге нигә камы тамагына Дәвани Минзифа әбием исән. Ул вакытта кая кирдең соң син укырга? Менә музыка училищесына кирдем. Ә кеше авылда халык белми музыка училищесы бар икәнен, җырга өйрәткәнне белмиләр. Бөтен кеше белә театральный театр артистларын яраталар бит. Ничек инде җырга да укыталар микән инде дип аптырыйлар инде җырга укыталар. Ничек инде җырга укытырга мөмкин. Теге җырлый бит инде кеше. Шулай итеп кергәч тә диләр инде аптырыйлар, күршәбиләр, күрше апайлар да Дәванинең шул вакытта әйткән сүзләре. Кызым, булма кызым артист. Җырырсың авылдан авылга катумкаңны күтәреп дип. Чөнки ул күргән безнең иебез, кыймаларыбыз клуб белән терәлгән ие. Һәм бөтен артистларның тормыш бөтенесе Дәвани үзенә яшәгәч, анарга постойга теге артистларны да кертәләр ие. Килгән артистларны кунырга, ашатырга, җитәргә дигәндәй. Һәм Дәвани күргәндә инде тормышларын, кайсы балалар җитәкләп җыгын инде. Филармония артистлар кайтып кермиләр бит инде, аларның отпускалары шул бер ай булгандыр инде, калган тормышы бит гел гастрольдә, шуңа күрә ул жәлләп әйткән. Һәм менә хәзерге көндә дә чемоданнарын тутырып, әйберләр белән, костюмнар белән һаман шуны искә төшерәм дә әйтә. Дәванигез күреп өлгердеме сезне сәхнәдә? Күреп шатландымы? Кем белгән инде шатланган. Әйтмәдеме? Булай дип үзебезнеке бит инде үз балам. Алга кайткачта ни
Талия кызы, Кайткан беләбез. әйе. Рәхмәт, барысына да рәхмәт бик зур. Әле менә җырлау белән бергә шунысы да минем өчен бик тә кызыклы булды. Сценарийларда яза башлагансыз. Бу сәләтегез ничек ачылып китте? Менә бу теге пандемия дибез инде, пандемия. Ну рәхмәт пандемияга, рәхмәт. Рәхмәт. Шулай итеп өйдә утырып, беребез клип сценарийлар язып, берсе нәрсә, әйдәгез кызлар утырып карыйк әле, язып карыйк әле дип. Шул фильмны шәүләшеп яздык бит инде Махмутова, Ләйсән, Алсу Суңгатуллин үзем. Китегез без киләбез дип ул ТМБда халык күргәндер. Аннары туктале барып чыкмас микән, әйдә бер спектакль артистларга гына куйык инде үзебез өчен генә дип инде Австралиягә сабан туйган нәрсә эшләп була. Мәйтәм менә шулай итеп эшләсәң ничегрәк булыр икән. Аны биреп язып та карадылар инде, аннары ул шулай калды, ул язылып бетмәде, чөнки алар белмәделәр. Ә безгә җиңел, үзебезнең артистларның хылкын белгәч, кем нәрсәгә булдыра ала, сәләтен белгәч, шунарга туры китереп, җырларына туры китереп, шулай әзәзләп кенә. Ул хәзер инде тагын да тупланды, тагын да һаман истәлә бара концерт сайын, һаман нәрсәдер булса да артистлар үзләрен теге булдыра ала икән дип үзләре филармония хитына әйләнде була инде бу сезнең филармония хитына әйләнде. Чынлап тор. И менә шушыннан үз-үзеннән шулай итеп килеп чыга башлады ул. Язып карыйбыз, барып чыга, Аллага шөкер, ярап барып чыга бит. Ну рәхмәт Ләйсәнгә, Ләйсән Махмутова, чөнки ул режиссер буларак аны күрә, белә, кызыклар таба, менә шулай итеп ачылып китәбез. Укырга яраткангадыр инде тагын үзенә күрә. Дингә юлыгыз ничек булды, Гөлшат ханым? Сез бит әле 5 вакыт намазда да. Әлхәмдүлиллаһ. Үз-үзеннән инде менә шулай итеп белмим, менә сәгате җиткән дип кеше әйтә. Сәгате җиткәннән дә түгел инде ул ничектер менә күңел тартылды. Әтиләр дә авырып жатадыр, урын өстенә аңхатлы мине кереңләп укый башлаган идем инде, укыйдырым намазны. Аннары инде үзем чәгрәк дип күрәсең, тегени дөреслеккә шулай абыстай туры килде дә, әйдә кил әле кескене укырга дип әйтә. Мин ничек укырмын икән инде, әйтә урын өстенә жата, анда атнага бер генә барып укыйсы дип. Шулай итеп үз-үзеннән җиңеллек белән мәдрәсәгә кирип киттем дә, мәдрәсәдә әлхәмдүлиллаһ укып. Бу Ходай Тәгалә җибәргән бу ханымны сезнең юлыгызга миңа калса. Шулай мин дә шулай дип беләм, күрше апай белән бергәләшеп шулай җырып укып. Шулай укып бетереп мәдрәсәне. Бу бит әле кичә генә булган вакыйга түгел, моңа инде еллар узган шулай. Еллар, бер 10 еллап. Шулай итеп. Гаиләгез турында да әйтми мөмкин түгел, чөнки сезнең гаиләгезне иҗади дип әйтсәк тә була, тормыш иптәшегез, шулай ук җырчы, тамашачыларны таныштырып китерегез, бер-ике сүз әйтсәгез. Ирем белән без бергәләшеп укыдык, училищены бетердек. Училищега кергәндә таныштык. Иремнең исеме Дамир Имамиев, ул Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшли, җырчы буларак. Һәм без анда бергәләшеп кирдек эшләргә. Мин училищены бетергәч, икәүләшеп Дамир белән Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә кирдек. Мин анда 5 ел эшләдем. Һәм параллель мин 5 ел консерваториядә укыдым. Бала таптым, шулай итеп гөрләшеп 5 елымны укыгач, аннары менә шушы Казан шәһәр филармониясына Ринат Зинурович чакырып алды Закиров, һәм мин шушы НКЦда эшли башладым. Ул инде хәзер әле шунда эшли, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшли. Һәм мин менә шушлай итеп параллель филармониядә барам. Беребез бер җакта күрешмәгән чаклар вакытта, ул гастрольдән кайтып керә вакытта. Менә бер көнне генә шунда ни булды. Иртә белән уянып китсәк, әйбәт иттереп, кухнябызда трубаны әйбәт иттереп потоп ясаганда, һәм безнең икебездә дә шок. Минем чыгып китәсе бар Какмарага, Дамирның чыгып китәсе бар Мамадышка, иртәдән тиз генә шуларны эшләп, менә шундый кызык ниләр дә була инде. Барыбер бәхтегез бар, ярый туры килгәнсез, икегез дә иде. Әгәр дә икебез игә килгәнбез инде Бустошида, икебез дә шушындый иҗатта ни булгач, безгә барып җиңелрәк. Бәлки анарга кыендыр. Бәлки анарга теге өйдә утыра торган хатын кирәктер, һаман ашарга, пешереп, анагына килеп нитә торган ир кешеләр бит инде алар икенче төрле. Ә миңа рәхәт Дамир шундый иҗатта булгач, мин анарга таянам, ничек кенә булса да, киттек менә әле монда алып килеп куйды, тегендә илтеп куйды дигәндәй каршы түгел, Аллага шөкер. Ул бит инде белгән кемгә иләгез. Аңлап яши, чөнки үзе артист булгач аңлый, шуңа да гаиләгез тату миңа калса. Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ әйтергә дә куркам. Шуны да әйтәсем килә, сорыйсым килә, менә сез бик каты милләтебез, татар телебез өчен янып яши торган кеше, борчылып яши торган кеше. Анарсың менә Айсия ханым Юнусова сезнең турында бик матур бер шундый мәгълүмат язган иде Сөембикә журналында. Анда ул былай дигән: бу ханымның татар телендә сөйләшүен ишеткәч, һичшиксез үзеңдә татарчаны, татар телен өйрәнәсе килеп китә дип язган иде. Сыкланып язган, шулай бит, әйе. Рәхмәт җавары Асия апайга чынлап торып, рәхмәт барысына, Сөембикә журналына да менә шулай итеп матур иттереп статьялар, ниләр язган өчен. Асия апай белән кабат-кабат күрешүләр, аны белән сөйләшүләр, үзе бер
тарих. Ул үзе менә үзе бер шәхес бит инде ул. Асия апай бит инде ул. Аның китаплары, аның иҗаты, аның бит белмим ничә концерт оештырып була аның җырларыннан гына Асия апайның. Аның гафу итегез, әллә 100-гә якын җыры гына бар. Менә шундый ул кышкырып җырмый. Минем җырларым бар, минем нитерем, кайбер кешенең җыры була да ул концерт оештыра. Шундый шагыйрьләр дә бар. Асия апа ул шундый менә тыйнак татар хатыны булган, уңган, аның бит прозасын, аның шигырьләрен укып карагансыз, балалар иҗатын. Искиткеч. Мин аны бик нык хөрмәт итәм, яратам. Асия апайны. Аны белән сөйләшеп утырулары, әни белән сөйләшеп утырган кебек, шундый рәхәт. Сезнең белән сөйләшеп утыруда бик рәхәт, Гөлшат ханым. Менә тиздән безнең инде 8 март бәйрәме якынлашып килүче хатын-кыз бәхете сезнең өчен нәрсәне аңлата? Хатын-кыз бәхете. Ой, Илсем, һәрбер кешенең бит үзенең ние бар, һәрбер кешенең үзенең нәфесе бар, үзенең тормышы бар. Но әмма дә, ләкин хатын-кызның бәхете ул гаиләдә беренчедән. Әгәр дә җаның тыныч икән, гаиләңдә балаларын исән сау икән, нәрсә кирәк хатын-кызга тормышта? Белмим, бәлки кешенеңдер карьера, кешенеңдер акча эшләү, каядыр җиргә, чит илгә җиргә, әмма дә ләкин иң беренчесе кияүгә чыгып, бала табып, балалар үстереп, шуларга сөенеп, минемчә, бу основной дип әйтгәндә төп. Шуны әйтергә кирәк инде алай булгач, сөйләшүебезне төгәлләп, сез бөтен яктан да менә бу үзегез хатын-кызга нәрсә әйтәләр идегез, үзегезнең барыбер тормышка да ашкан булып чыга. Сез яраткан сөекле хатын, әни, шулай дәвәни булырга да ясын үзегезгә. Концертыгыз матур үтсен, ул инде 19 апрельдә узачак. 18 апрельдә Казан мәдәният йорт, Чулпан исемле мәдәният йортында ала бирсә. Тамашачыларны көтеп калабыз, әйеп. Без инде тапшыруыбызны Гөлшат Имамиева башкаруындагы бик матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин исә сез белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән имин булыгыз. Жанға шатлық тулсын дейіп, сағыш сөнген жырларыма қияш нұры тұнсын дейіп. Таң атқанда тәрәз аштым, жанға шатлық тулсын дейіп, сағыш сөнген жырларыма